Исәнмесез эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов, Олга тоба кайбер темалар турында. Краснодар крайының туристлык шәһәрләрендә көчле яңгырлар һәм бөз чаллыларның ял итү планнарына җитди йогынты ясады. Сочи һәм Краснодарда хәзер хәлләр ничегрәк? Чаллы шәһәр судында иптәшен үтерүдә гаепләнүче ир-ат хөкем карарын тыңлады. Гаепләнүчегә нинди җәза чыгарылды? Безнең Ишегалды республика программасы үз эшен дәвам итә. 62-18 һәм 62-17 йорт ишегалларында нинди эшләр башкарыла? Чемоданнарны янәдән бушатабызмы? Краснодар крайының туристлык шәһәрләрендә көчле яңгырлар һәм боз чаллыларның ял итү планнарына җитди йогынты ясады. Сочи һәм Краснодарда хәзер хәлләр ничегрәк һәм ул сәяхәтләргә ничек тәэсир итте? Моны безнең хезмәттәшебез ачыклады. Һава торышы туристлык индустриясенә дә җитди йогынты ясый. Белгечләр билгеләп үткәнчә, бу сезонда Сочида ял итүне сайлаган туристлар аз. Шуңа күрә сәяхәтләрдән баш тартучылар да юк. Шул ук вакытта быел Россия курортларына бәяләр күпкә түбәнрәк. Мы отправляли туристов, и сейчас у коллег находятся туристы на отдыхе. Что касается Сочи, конечно, туристы хотят отели в районах, где более-менее все чисто, не загрязнено море, но, увы, во всех районах сейчас одинаково. А что касается Абхазии, больше всего, конечно же, досталось Гаграм и Пицунде. Сочидагы хәл Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Краснодар крае буенча баш идарәсе тарафыннан махсус контрольдә тотыла. Аларның сүзләренчә, хәзерге вакытта курорт шәһәрдә суны суырту буенча актив эш алып барыла. На данный момент на территории поселка Мирный, федеральной территории Сирии, остается потоплено одно домовладение. Потопленных придомовых территорий нет. Проводят работы по откачке воды. Зыян һәм куркыныч дәрәҗәсен бәяләү өчен зыян күргән территорияләрне тикшерү буенча 25 бәяләү комиссиясе эше оештырылган. Коткаручылар башка ашыгыч хезмәтләр белән берлектә хәлләр тулысынча тотрыкланганчы кешеләргә кирәкле барлык ярдәмне күрсәтүне дәвам итәчәк. Азилә Шәймөхәммәтова, Искәндәр Мирзагитов, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Бүген Чаллы шәһәр судында иптәшен үтерүдә гаепләнүче ир-ат хөкем карарын тыңлады. Исегезгә төшерәбез, фаҗига узган елның апрелендә булды. Ул вакытта гаепләнүче иптәшен Вахитов бөҗрасына очрашуга чакыра. Акча сорый, әмма аның соравы кире кагылганнан соң ул иптәшен үтерә. Гаепләнүчегә нинди җәза чыгарылды? Җавапны безнең материалда яңгыратырбыз. Үтерелгән ир-егетнең әнисе үзенең сорауларына җавап ишетмәде. Бу хәлгә конвойлар да катнашты. Алар хатын-кызның тынычлануын сорады. Гаепләнүче үзе бер сүз дә әйтмәде, идәнгә генә текәлеп торды. Сәрия Юсупова исә җавап ишетергә тырышты. Болай булыр дип уйламаган идек мин. Өйләндерербез быел дигән идек. Машина алгач өйләндермәгән иде. Менә бит инде хәзер. Юк. Бит кеше гомер инде. Кеше гомере бер генә килә юк исә, дүҗели инде бөтен халык шуны аңламый. Юсуповлар гаиләсе бер генә суд утырышында калдырмаган. Алар гаепләнүчегә гомерлек төрмә җәзасы сорый. Гаепләү ягы исә 17 ел төрмә җәзасы сорады. Үтерүдән тыш ул тагын бер кешегә 380 мең сумнан артык кредит рәсмиләштерүдә һәм акчаны үзләштерүдә гаепләнә. Инде нәрсә эшлисең, бер нишләп булмый бит, законнан узып булмый. Без пожизненно сораган идек. Улым гафу ит инде, без сине защищать алмады. Гаепләнүчене 17 елга махсус режимлы колониягә хөкем иттеләр. Әмма әле ул законлы көченә кермәгән, шуңа күрә һәр яктан шикаят итә ала. Азилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Тор юллар, парковка урыннары дефициты булар барысы да инде үткәндә кала. 62-18 һәм 62-17 йорт ишегалларында безнең Ишегалды республика программасы нигезендә территорияны төзекләндерү буенча эшләр дәвам итә. Яңартуларның кайчан тәмамланачагы турында тулырак безнең сюжетта карый аласыз. Хәзер инде 62-17 һәм 62-18 йортлары ишек алдында юл япмаларын сөтү буенча эшләр актив бара. Халык нинди үзгәрешләр күрергә теләвен җиткерә. Дороги, узковато было, узковато. Пешеходам с машинами, машины поставить некуда, и пешеходам, соответственно, ходить негде. Сейчас будет хорошо. Для меня, как для водителя, самое главное – это хорошие дороги и много парковочных мест, особенно зимой. И хочу, чтобы дети, прекрасные дети в нашем прекрасном доме могли спокойно играть на хорошей площадке. Ремонт эшләренең барышын күзәтергә Комсомол районы администрациясе вәкилләре дә килде. Алар билгеләп үткәнчә, Чаллы халкының теләкләре исәпкә алыначак һәм гамәлгә ашырылачак. Мы здесь расширяем дороги. Это означает увеличение парковочных мест. Мы
Где нет пешеходных дорожек, делаем пешеходные дорожки. А где они были узкие, тоже их расширяем. То есть делаем согласно той схемы, которую мы утвердили с жильцами весной, когда собирались в этом году. Шәһәр советы депутаты Сергей Хлебников билгеләп үткәнчә, төзелеш күп сораулар тудыра, шуңа күрә микрорайон халкының барлык теләкләрен исәпкә алу бик мөһим. Моның өчен гомуми җыелышлар һәм тавыш бирүләр, биредә яшәүчеләр белән сөйләшүләр үткәрелә. Поскольку изначально дороги были построены, спроектированы достаточно узкими, не отвечающими современным требованиям количества транспорта, которые у нас присутствует в городе, предусмотрели массу новых парковок, ну и, как видите, разъезд как минимум 2-3 машин возможен. Поэтому полагаю, что жителям в этом микрорайоне будет жить комфортнее. Очрашу кысаларында халык шулай ук янәшәдә урнашкан Мәскәү проспектын ремонтлау мәсьәләсен күтәрде. 62-17 йортыннан ремонт эшләре бара торган юлга кадәр ара бик якын. Анда саклагыч экраннар каралмаган дип борчыла халык. Йортның гомуми җыелышын үткәрү планлаштырыла, анда тавыш бирү үткәреләчәк. Айзилә Шәймөхәммәтова, Искәндәр Мирзагитов, Ленар Султанов, Яңалыклар. Чаллыда яшәүче яшьләргә тантаналы шартларда беренче паспортлар тапшырылды. Хәзер алар илнең тулы хукуклы гражданнары булдылар. Хукуклар гына түгел, бурычлар да алдылар. Егетләрне һәм кызларны шәһәр мэры Наил Мәхдиев шулай ук безнең төшерү төркемендә котлады. Бүген 28 балага шул исәптән Игезәк Кәримовларга да яңа тормышка юл ачылды. Мы счастливы, что мы братья и добавок получаем паспорт вдвоем. Но охота было бы стать взрослым. Уже можно на работу идти. Бүген паспортларына яхшы укучыларга, җәмәгать тормышында катнашучыларга, спортчыларга, иҗади шәхесләргә, шулай ук олимпиада призерларына һәм җиңүчеләренә тапшырдылар. 14 яшькә алар инде күп нәрсәгә ирешә алганнар. Я не волнуюсь и не переживаю, потому что я уже к этому подготовлена. Я давно ждала паспорт. Наверное, стану более ответственной, стану более как-то обдуманнее решать свои поступки. Бу вакыйганы балалар гына түгел, аларның әти-әниләре дә көткән. Переживают, раньше же так не получали мы паспорта, а тут уже прям торжественное вручение, прикольно. Первый документ, можно считать, что ребенок вырос, детство кончилось, переживания, огромные переживания. Волнуется, пока волнуется, но сейчас посмотрим, как будет дальше. Я свой паспорт в Елабуге получала. Там, естественно, не было никаких таких торжественных мероприятий. Пришла, свой паспорт забрала и ушла. Да, волнуюсь. Когда свой паспорт получала, я так не волновалась. Россия гражданинының беренче документын яшьчаллар шәһәр мэры Наил Мәхдиев кулыннан алдылар. Мне хотелось бы от имени руководства города поздравить вас, дорогие ребята, уважаемые родители, с большим, добрым семейным праздником в нашей с вами большой и дружной семье. Это большой праздник радоваться тому, что твой ребенок стал взрослее. Тантанадан соң укучылар үзләренең паспортларындагы фотоларын карадылар һәм иртәгәсе көннән аларның тормыш китабында яңа бит ачыласына шикләнмәделәр. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 17 по 22 июля. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Продсклад Победа. Шашлык свиной классический 245,90 за килограмм. Сосиски баварские с сыром 600 грамм 147 рублей. Требуется домработница на постоянной основе. 919 628 99 95.